победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость. Бик зур рәхмәтле мен шушы авыл җирлегендә яшәүче халыкка бердәм мотор булып үзегезнең эшегезне алып барасыз. Бик җыйны 78 еллыгына шушындый улы хезмәт күрсәткечләре моторлык белән киләсез. Менә авыл шундый күзгә күренеп соңгы елларда үзгәрде. Үзе бер бу мәйдан булып тора. Һәм инде менә аны яңадан моторлый торган шушы Афган моторларына Дарбангирик дигән 79-89 елларда катнашкан авылдашларыгыз өчен куелган шушы һәйкәл. Biz şəhərə əylənib bara, motoraya, şunday bulağız. İller tinch bo'lsin, soğuşlar bitsin. İsənlik, sağlıq barığızğa da, barığızda bəydən bilə. Мен бүгін де шундай бик шатмын. Бүгін менә шушы безнең бик ватан сугышында катнашкан ветераннар янына бүгін тагын менә шундай матур хәйкәлләшү белән хурланасы килә. Барыгызга тагын бик зур рәхмәт шушы хәйкәлләшү оештырган өчен. Всех еще раз с праздником, с Днем Великой Победы. Инде сугыштан әйләнеп кайтканнан соң да 11 егетебез безнең арадан китеп барды. Аларның шулай яшьтән мәңгелеккә күчү сәбәпләре Афган сугышының катышып булмый калмагандыр. Бүгенге көндә районыбызда 43 Афган сугышы ветераны яши. Төрле җирләрдә эшләсәк тә, без гүл туганнарча бер-беребезне яклап, саклап яшәргә тырышабыз.